Hayırlı gün, hürmetli cemaat. Assalamu alaikum. Bizden kadirli Uzbek kardeşlerimiz, tuğandaş halklarının vakillerini hammesini selamlayayım. Kazak halkı, salamatsız ba, Gagavuz halkı, zaman hayırlı olsun. Hayırlı deb aytılırlar. Ayy, endi bek suzмыйчы tüp temaka koşum deganim. Яңа менә чыктым да авылдан анда Кожемет деген авылдан татар малайы. Алар фермер, süt сыйыр тоталар, дистеләр баш сыйыр, шул süt, каймак ясый, йогурт ясый, май ясый. Türlü rızıklar yetiştirirler. Şul satıp aldım da kiragın indi söyleşip turam. Mine meytem Tatarstan'a kelgen idim. Tatar tilinde söyleşirge. Mında birisi falan millet kişisi başkırtmalay meytem Uruşça söyleşemeyin bilen indi. Hazır ol gitti indi Sibir'de işle biri. Tuğanım var meytem bir tuğanımın balası ol Uruşça söyleşe Tatar bulsa da ayy ta kimler hammasi Uruşça söyleşe. Amına birisi Tatarcha söyleşe ansı da tugul indi. Avul indi Sayır Nogay kardeşimiz ol Tatarcha söyleşe. Ko'ngilashib bo'lmay. Ellik Sovetlar Soyuzunda xalq g'odiy yashadı. Boyib quturmaydir, ақшаға бек есі кетмейдір, алай bo'ladir. Endi ол birinchi o'ringa qo'ymaydir. Шуңа ko'ra o'tirib, şeyler ішіп, ko'ngilashib сөйлешәдір edi. Hozir mine бұлай шын ko'ngildan endi шақырасың, кел сөйлешіп отырырбыз. Алар қорқалар. Татарда айтылар, қонақ ашы, қара қаршы ди. Буршыл болам деп буршыл жаталар хатта. Мен мәне шул тиген Ногай достыбыз ул кардашыбыз мәсәлән. Мен ага барып чыгам, ул миңа килеп чыга керек булса, бер дә буршыл бермибез. Инде ризыгы булмаса, хатта ул шул нәрсәдер куя да өстәлгә шул татлы нәрсә, үч зур бокал чәй, сөт белән ичәм дә мин канагат булып кайтып китәм. Инде аны инде кайткач зак йоклап булмый инде. Чөнки ул süt bilen içsen de şey yoklatmıyor zak. Ayy. Ahır zaman cemaat, ahır zaman Tatarstan'a kil, Tatarlar bilen tırış söyleşirge tuğan tilinde allar bilmey ya kaşıp yeriler, baş tartalar. Bu mine şu birisi katından ayırışkanda ballar iki kızı şu indi ol uramda сөйлешкен була, шақырсаң келмей, бір өзі шында тұра, екі бөлмелі фатирда мәселен. Бір қашанда шақырмады да, шақырмаса да керекмей. Міне менде шол тігі бір сүйірген айткенім. Қазақстаннан орыс тілінде гіл сөйлеше. Неше ел мұнда тұрып, ата-анасы саф татар тілінде сөйлеше, бұл орысша сөйлеше. Ол келіп берейдір. Үйіне бірді әлі көрмедік үйінен, ненде екен, үйін фатирын. Міне шундай әдемлер бар алар. Мәселен, кел дейсің. Ол міне мәжбүри кімдір біраз шаяртып айтам. Ішкен кішіден де күннешіп қойыр. Чөнки алар ол яқтан енді нәрсе құмақ. Урша әйтміші дружный енді алар, дружный. Міне, айда менде бар дейсе, шулық шауып келелер. Ішмәсә кіші, ол ислерді кетмей. Шул тігі қар қойсан аларыны қарап тұрасың, алар. Қатта мен шул бәйрәмләрді алып тұрайым. Бәйрәмләрді мен қарайым да, я шул бәйрәм болса отырып ішелер. Мен айтасым келе, ол нейді шундай бәйрәм, әгәр дә кіші ішмейші, хамыр ішімліктер ішмейші, қолданмейші,
көңілі болмай, нендей бәйрәм ол? Меніңше, нешік бұрынғы заманда біз ата-бабаларымыз көңіл ашқандар алар. Ол уақытта бит менә мындай түрлі татлы ризыклар да бик болмаған. Әле бал да аз болған, бүтән нәрсә ризыклар аз болған. Хәзер кибеткә кереп, менә мин чәк-чәгенде алдым, урамга барып, ике кешедән төрле җиләкләр, урманда җыйган җиләкләрен алдым, мәсәлән. Әйе, тагы нәрсәләр. Теге юлы ат тартышумы, шул тартышу, шунарга чакырган 2 ай алдан шалтыратып хуҗа, теге хуҗасы мин таныш. Татарстанда бір районнан. Мен әйткән данытқан, аны күчергәннәр икән вакытын. Мин аны жиналып киш белән барсам вокзалга, шалтыратып ятам, ул әйтә, менә 1-2 атнага тагы алга күчерделәр ди. Мин шунда чәкчәкләрне күп итә алган идем, конфетлар, әллә нәрсәләр. Инде шул чәкчәкләр белән чәй эчтем. Шуларны гел ашап тордым инде. Бер елны, хатта декабрь айындамы, чәкчәкләрне күп алдым да, туган якка кайтырга кунакка дип. Карасам, чәкчәкләргә акча чыгып биткән акчаларым. Юлга да акча калмаган. Ахырында шул январьның 2-3 атнасы, гыйнвар инде татарча. 2 атнаны шул утырдым, чәкчәкләр белән генә чәй ичеп, башка нәрсә акча булмады. Кызык, сәер дип әйтәләр. Инде базарга барсаң, анда инде алар ішіп тұра, алар син белән сөйләшә. Әмма алар біраз татар бар, күбесе таджик. Алар татарча белми инде. Әйе. Анда әйтәсем килә, Таджикстандагы татарлар таджикча яхшы сөйләшә. Әле Сибир татарлары гапләшә диләр. Булар әле белми. Минемчә, алар әгәр дә үзбәк кардәшләребез булса, я Кыргыз кардәшләребез, я казак кардәшләребез, я нинди шул түркмән кардәшләребез бара-бара алар бераз шумарып инде татарча да сөйләшер. Хатта алар чөнки алар кайда торасың, шунда телен өйрәнәсең инде. Шуны әйтәсем, менә булар каршыма килә дә, тикә карап китә, әйтерсең монда әле тегендә паркта төшергәндә дә тирән бер мәгънәле фикергә шумсаң, каршыңа киләләр, борылып карыйлар, әйтерсең теге ат мөгезен, татарда әйтәләр, ат мөгезен күргәннән мәллә. Шул кебек әйтерсең, нәрсә инде кеше төшереп бара, нәрсәсе бар инде. Җәмәгать урынында нинди сорау бар инде аны. Шун белән тамамлыйсым килә. Шул әле бер туганнар арасында берсе шул кич белән йөридерим. Мин сөйлим, карасам, ул ихтибарсыз китеп бара, тыңламый, юнләп. Ихтибарсыз тыңлый. Ахырында мин үзем бераз теге татарда бар, әйтем, Акмали бабайны сораганнар, нигә үз-үзең белән сөйләшәсең? Яратам ди, акыллы кеше белән сөйләшергә ди. Шул кебек кайсы чакта мин үз-үз белән сөйләшеп барадыр, менә фикерләр белән, фикерне ди тавыш белән әйтәсең иде, тавыш белән. Фикерләрне шунысы уйлап, шулай ахырында мен әйтәм, кая мин видеоларда сөйлим әле дип. Аптырап киттем, халык күп карый. Инде менә әйе, татарча тырышасың, анда бик исләре китми. Инде алар килеп чәйдә эчәс килмәсә, инде аларга бер нәрсә, көчле нәрсә кирәк, градуслы кирәк. Шуңа күрә аларга өмет юк. Шул мин видеоларга сөйли башладым. Һәм урысча сөйләсәң, әле татарча белмәгән урыс һәм урыслар урыс телендә сөйләшкән күп милләт, төрле милләтләрнең вәкилләре, әһелләре, кешеләре, ягъни тыңлыйлар аны. Шуңа күрә мин хатта мин әйтәләр татар теленә күч дип. Хатта Казакстаннан да миңа күп казак кардәшләрем әйтте, ага, татарча әйт. Әйттем татарча. Тел вата хатта үзем күпме казакча беләм, шушында бер 3-4-5 видео казакча да төшердем. Аны бик карамадылар. Шунысы татарча төшердем. Татарча да бераз карыйлар инде. Шулай шундый киң күләмдә юк инде кызганчыкка каршы. Күрә урыс теленә күчтем. Хәзер менә татарча сөйләп киттем. Ярый, игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау йөрегез.